здание горит какая-то. Менә ул зур фаҗига башланган мизгелләр. Махачкала шәһәре тирәсендә трасса кырында автосервис яна. Аны күзәтергә дистәләгән кеше җыелган була. Алар ялкынның каршыдагы ягулык салу станциясына үреләсен белмәгәндә күрәсең. Автосервистан ут АЗСка күчә һәм бер артлы ике ягулык цистернасы шартлый. Ул шул кадәр көчле була ки, бөтен тирә-юнь көлгә әйләнә. Бүген коткаручылар көне буе җимерелгән биналар астыннан зыян күрүчеләрне, вафат булучыларның мәетләрен эзләде. Бу фаҗига килеп чыгу сәбәпле Рөстәм Миңнеханов Дагыстан Республикасы башлыгы Сергей Меликовка телеграмма җибәрде. Республика халкы һәм шәхсән үз исемемнән фаҗигада якыннарын югалткан кешеләрнең кайгысын уртаклашам. Без тугандаш Дагыстан халкына теләктәшлек белдерәбез. Һәлак булганнарның гаиләләренә көч һәм сабырлык, зыян күргәннәрнең тизрәк савыгуын телибез. Бүген көне буе үзенең тарихи ватанындагы хәлләрне Дагыстан җәмгыяте җитәкчесе Ислам Ахмедов тирән борчу белән күзәтә. Бүген безнең республикада 2000-гә якын Дагыстан кешесе яши. Безусловно, дагестанская община Республики Татарстан. Татарстандагы Дагыстан җәмгыяте бу фаҗигада вафат булучыларның туганнарының һәм зыян күрүчеләрнең кайгысын уртаклаша. Без беләбез, бүген 15 августта республикада матәм көне игълан ителгән. Дәүләт әлемләре төшерелгән, күңел ачу чаралары уздырылмый, халык кайгыра, табиблар зыян күрүчеләрнең гомерен саклап калу өчен көрәшә. Дагестанская орбит. Татарстан мөфтие дә Кавказ халкының кайгысын уртаклашты. Татарстан мөселманнары аларга фаҗиганы кичерергә рухи көч һәм ныклык тели. Дугаларыбыз барып ирешсен. Раббыбыз һәлак булганнарның якыннарына бу авыр сынауны кичерергә сабырлык бирсен. Шуша фәттә зыян күрүчеләргә шифасын бирсен, тизрәк сауыксыннар дип телим. Тикшерү комитеты иминлек таләпләренә туры килмәгән хезмәт күрсәтү маддәсе буенча җинаять эше ачкан. Фәйрүзә Мәҗитова, Яңа Гасыр каналы.